Шығарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга җиңү көненә багышланган мәдәни чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирда мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. Бүген без сезне җиңү көне уңаеннан уздырылган чаралар белән таныштырып узабыз. 2023 елның 25 июненә кадәр Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Казан Кремлендә җиңү йөзләре баннер күргәзмәсе узачак. Күргәзмә Бөек Ватан сугышы ветераннарына багышланган. 2023 елның 24 апреленнән 1 октябрьне кадәр күргәзмә залларында Калашников күргәзмәсе узачак. 1 майдан башлап 9 майга кадәр Кремль Йор буенда җиңү кайтавазы фестивале уздырыла. Биредә шәһәр халкы өчен концерт программалары, конкурслар һәм акциялар әзерләнгән. Республиканың Милли музейында җиңү симфониясы дип исемләнгән татар фронтовик композиторларга багышланган күргәзмә ачыла. Биредә композиторларның тормышы, иҗаты, фронт хатлары, фотолары, нота кулъязмалары аша ачып бирелә. Күргәзмәдә Шүрәле татар балеты авторы Фәрит Яруллинның фронт хатларын күрергә мөмкин булачак. 5 май көнне, ягъни бүген, Емельянов исемендәге мәдәни үзәктә 9 май уңаеннан оештырылган чара уза. Сугыш елларына багышланган җырлар һәм биюләр тамашачыны Бөек Ватан сугышы чоры мөхитенә чумдыра. Чарада Татарстанның халык артисты Лидия Әхмәтова шәкертләре белән берлектә чыгыш ясый. Хөрмәтле тамашачылар, алданрак булса да, мин сезне язның иң матур һәм истәлекле бәйрәме белән котлап, сау булышам.